цветной принтта да шай китапчыктар сара үзләренең шигырьләре белән. Инде яңа башлаганнарга һәрберсендә ошондай портфолиолар бар. Һәр балаларның үзләренең портфолиолары бар. Китерә дә шунда шигырьләрне ипләп кенә китереп, шунда куеп китәләр. Без шан айына да кабатны, 15 көндә бер кабатны, йылып шул шигырьләрне тикшереп күмәкләшеп. Бөтәбез дә бергә иногда ел алмайбыз. 4-5 бала булһа да бергә утырып, менә яңарак кына 1 апрельгә Коштар көнне шигырьләрен даирәгә ибәреп карагайнык. Нәдер көтәбез, сыгыртып үләбез инде. Һәр менә яңа елга шай моторны айтып шигырьләрен, именно шул тематический шигырьләрен шай язып барабыз инде. Конкурста катнашабызны шундый моторны хәвәтләрен алып куеп барабыз да аларның. Аттан һәм бер әйтерлек конкурска карап, шуны алып уже әзер хәвәтләрен язып барабыз. Иң матуры әсәем, кулдары йомшак кына, күзләре йондыз һымак, битләре алһыу гына, таңдан торып йөгерә, бар эшкә лә өлгерә. Әсәем, әгәр елмайһа, өебез нурга күмелә. Минең авылым Яңа Бәфес, районың Кырмыскалы, туган илем Башкортстан, Рәсәйдә ул бик данлы. Табигатьтән бигрәк матур, яй көнне коштар һайрай. Коштарында ап-ак булып, урманда буран уйный. Әсәем кадерлем, бүләк бирдем әсәемә, рәхмәт һиңә әсәем. Был дөньяла һин булмаһаң, нисек кенә яшәйем. Әсәемде бик яратам, ул да мине ярата. Өйгә килеп иң тинәһә, өйгә нурын тарата. Кайда икәнләр, ошондайсыңдан. Есенә мутайныма Әйман һәм шигырь көйләре. Бу шигырь түгел, менә шигырьне хәкият эшләгән. Ну, бу инде хәзер бик бак. Балалар үзләре укып аллар бит инде. Шайтып, безгә күрсәтеп бирәгез. Бу сатканнар бит Алып чыгарак журналда. Ошо шигырь хәкияттан ярар. Хәкиятләр кирәк безгә. Шайтып, тәүләрәк ошак булдан эшләйник шигырь. Әйе, уенсыз китаптар эшләйник. Хәзер инде принтерыбыз бар. Менә принтерлар бар, хәзер цветной принтерлар бар. Шу хәтле эшләү еңеләйде икән. Безгә турында шигырь бар. Безгә күрәсен эшләгәннәр да калайны. Китапханабыз бик матур, көндә килә минунда. Елмаеп каршы алгас, тартып тора гел бында. Үзе йылы, үзе якты, шигырьләр дә язабыз. Үскәч шагыйрь булырга дип өметләнеп калабыз. Менә бәрәкәтләребез дә аларга әйәреп, аларның. Булар ысыл шагыйрьләр. Шундый матур шигырьләр язганнар. Хыял, үсәм туган илемдә, шунда белем алырмын. Үсеп еткәч, ошо ердә бәхетемде табырмын. Шундай яшәп ятмайбыз. Менә безнең һәр көн һайын вакытларда минең хүлләрдә дөрес дип әйтерләр шулай бит. Менә без һәр вакыт менә көн һайын инде мероприятиеләр үткәреп торабыз. Безнең бергә менә авыл китапханасы белән шулай ук менә безнең авылда бер клуб бар белән бергә эшләйбез, тагын бәйләнештәбез. Безнең сара аларның саралары безнең саралар алар үтмәйди. Барлар лайбет, менә безнең укучылар сынакта ошо менә түңәрәккә көн һайын йөгереп килделәр. Кайсак менә безнең теге мәктәптән безнең укучыларга монда безнең ситау укучылар бар. Күш авыллардан инде. Автобуслар алып барырга булса, кайсак кереп алып чыгар инде. Чөнки укучыларны аерып алып булмай, нимәдә көтүп торган, саккына язып бетерәм, укып бетерһәң буламы дип көтүп торган саклар да була инде. Ялам безнең укучылар тырышсыннар, ярам. Менә Аскат кызына зур рәхмәт дибез.